Менә депутатлар ой сайын очрашырга тиеш үзенең сайлаган кешеләре белән. Мин лично мин очрашканым юк берсе белән дә. Мин әйтә алмыйм бер нәрсәне. Мин как-то авырта мин. Менә бу безнең депутат икәнен беләсезме? Хәзер Юк. Ну бер мәртәбә кергәнем бар думга. Еш күрәсезме? Елга бер генә күрәсез. Да, җылга бер генә. Ну здесь были такая маленькая часть избирателей, округ же огромный. Ну, округ огромный, ну, во-первых, да, во-первых. Вы, может, еще будете встречаться? Нет, вот таких вот больших встреч у нас бывают, ну, такие как бы обязаны мы по уставу проводить, они бывают вот раз в год. Конечно бы надо таких вот побольше, но, правда, что вот можно сказать, да? Бывают же такие года, когда бывают выборные года. Вот в том году, например, такая встреча была не одна, потому что были выборы в Госдуму. Когда были выборы в Госсовет, тоже было несколько встреч прямо в каждой школе. Ну, как бы доступны ваши депутаты? Вы вообще? Ну вот здесь Умеете? только, это Ну, было же раз вот в несколько год лет такое. назад, да, вот раз в год, это, конечно, это плохо. Надо, чтобы куда-то нам можно было приходить и там задавать вопросы. Депутатларыгызды беләсезме үзегезне? Белмибез дә, аларны белеп безгә бернинди дә файда юк. Нигә үз мәсьәләләрегезне хәл итә алмыйсызмы аралап? Бернинди дә хәл итмиләр алар. Бернинди хәлне дә хәл итмиләр алар. Мөрәҗәгать итеп караганыгыз булдымы? Булганым бар. Ирем үлгәннән соң бардым алар янына. Бер кемнең дә ярдәме тимәде. Нәрсә дип әйттеләр? Безнең эш түгел. Депутатлар алар үзләренә акча гына эшлиләр. Аларга безнең өчен бернинди дә ярдәм юк. Ә сез үз депутатыгызны беләсезме Казан шәһәре Белмим, советында? миңа нәрсәгә соң алар?